Шушы көннәрдә, әгәр исән булса, танылган журналист, мәдәният белгече Земфира Гыйльметдиновага 55 яшь тулыр иде. Туган көненә багышлап, туган ягы Теләче районының Балыклы авылында искә алу кичәсе узды. Син мәңге безнең йөрәкләрдә дип аталган чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Кояшларың белән кил син миңа, кил син. Ихлас, эчкерсез, күңелләрнең әллә нинди генә кылларын кузгалтып, кайта-кайта искә алырлык итеп үтте Балыклы клубындагы кичә. Земфирада күп кенә ирләрдә булмаган акыл бар иде. Күп кенә ирләр аның ише нәрсәне аңлап бетерә алмый торган әйберләрне Земфира аңлатып, әйтеп, киңәшләр бирергә мөмкин иде. Ул минем шундый дустым иде. Тәүлекнең кайсы бер кайсы вакытында гына шалтыратсаң да, аның белән киңәшләшеп, аның белән аңлатышып буладыр. Әлеге кичәне оештыруда башлап йөргән Мортазиннар гаиләсе Земфира Гыйльметдинованы киң күңелле, әмма күңеленә теләсә кемне якын китерми торган, һәрвакыт ярдәмгә әзер дус, сердәш иде дип искә алды. Сәхнә түренә Земфираның кочагында үстем дип Роберт та чыкты. Ул мине иң яшь чактан белә, мине туганнан ук белә дип әйтсәм дә дөрес була. Земфира Гыйльметдинованың туган авылында искә алу концерты оештырырга дип, аның белән бергә укыган ахирәте Нәфисә тәкъдим иткән. Ул бик яхшы укыйдыр, җиңел генә, яхшы гына, дәртле итеп спектакль куйганда инде безгә бер-бергә куйдык инде. Туфан Миңнуллинның спектаклендә уйнадык. Без авыл җегетләре дип инде. Бик яхшы гына уйнады ул анда, ис китәрлек инде. Бер-беребезгә мин татар телен бик белмим инде, русча укыган инде, шуның өчен ул миңа бик булышадыр. Гомер җыр була ала ул, таба алсаң үз көен, дип язып куйган булган Земфира гаммәви аралашу сәхифәсенең кереш өлешенә. Әлеге канатлы сүз белән килешми мөмкин түгел. Әйе, гомер җыр була ала, әмма аның гомере иң матур җирендә өзелгән җырга әверелде. Талантлы кеше, сәләтле кеше иде, үзенең нәрсәгә кирәклеген, нәрсә кирәклеген белә иде тормышта. Шуңа күрә кызганыч, әлбәттә, бу тормышның рәхәте бар, михнәте бар, без аны берничек тә аңа каршы килә алмыйбыз, барыбыз да Аллаһ Тәгалә карамагында. Әмма дә ләкин инде бәр күңелне китеп, күңелгә авырлык салып китте Земфира, урыны оҗмахта булсын. Зөфәр, Зәйнәб, Земфира, зеңгелдәп торган исем ияләрен язмыш институтта таныштыра. Яшьлек елларындагы истәлекләр иң кадерлесе була шул, гомер буе сине озата бара. Земфира берара Зәйнәб белән Зөфәр төркемендә алып баручы буларак та эшләп ала. Аңа кадәр Мамадышта, аннан Фердинанд Сәләхов концертларын алып бара, ә аннары эстрада сәхнәсеннән төшеп, журналистика сәхнәсенә күтәрелә. Мәдәни вәзгыятьне Земфира югарылыгына җиткереп язган каләм тибрәтүчеләр юк шул, кызганыч. Нәкъ шул Сәхнә журналында Туфан абый Миңнуллин белән бергә эшли. Мин, мәсәлән, үзем әтисез үстем, әйме, 6 яшьтән. Шуңа күрә миңа да менә ата иде ул. Менә шул хәтлек, менә өйгә кайта торган, менә безне гел саклый торган. Сеңлем, сиңа журналда эшләргә түгел, сиңа берәр район җитәкләргә кирәк, дип Туфан Миңнуллинның Земфирага биргән бәясен искә алу кичәсендә катнашкан Данил Салихов искәртте. Сүз уңаеннан шунысын да әйтеп үтик, тиздән Туфан Миңнуллин фонды ачылу тәкъдир ителәчәк. Ә аны гамәлгә куюга Земфира Гыйльметдинованың да өлеше кергән. Кайда гына эшләсә дә, һәр вакытта да безнең милләтебез, халкыбыз күңелендә сакланырлык булды. Менә дөресен генә әйткәндә, ул бит инде шушы авылда туса да, ул дөресен генә әйткәндә Кокушкинода укыган, Кокушкинода яшәгән, әмма ләкин аны туган авылы ничек иттереп халкы кабул итте. Ул монда кайтып, һәр вакытта да менә чишмәләрне чистартып, шул ук вакытта туган авыл, туган авыл, кендек каным тамган җирем дип, шушы авылда да әйме үзен танытып өлгергән кеше. Чыннан да, Земфираның игелекле гамәлләре онытырлык түгел. Ул әле дә май кояшы кебек елмайган килеш хәтеребездә яши, дип уртаклашты рәхмәтле якташлары. Һәр вакытта аралашып, күрешеп яшәде. Авыл халкы белән, район халкы белән төрле чаралар оештырганда, сабантуйлар булмасынмы, башка халык җыеннары булмасынмы, һәрберсендә катнашты. Кайтты вакытлары булганда чакырып та кайтара идек. Һәм Авылда бит инде аның сораулары була, киңәшләр кирәк була. Һәрберсе менә халык белән бергәләп, урталап, булган танышлар аша дип әйтсәк тә бик дөрес була торгандыр. Тормышка ашырырга, әлбәттә, ул ярдәм итте. Без аның белән аралашып тордык. Ул инде һәрвакытта да менә әгәр син җирлек башлыгы буларак ди, яшь килгән кеше ди, берәр нинди ярдәмем кирәк булса, һәрвакытта да миңа шалтырат, мине һәрвакытта да белдереп тор, нинди яңалыклар, нәрсә хәбәрләр булып торыр ди. Ярдәм кирәк булса, һәрвакытта да миңа аралаша аласың, һәрвакытта хәбәргә чыгып, мин сиңа ярдәм итәм дип торды инде ул. Искә алу кичәсе Син мәңге безнең йөрәкләрдә дип аталган иде. Ә йөрәгендә йөртә белгәннәр нечкә күңелле була. Миңа бик җитми ул. Ул минем туган апам кебек иде. Һәрвакыт ул миңа үзенең киңәшләре белән һәрвакыт ярдәмгә килә торган кеше иде. Республика күләм мәдәният дөньясында Земфира хәбәрдар булмаган мәгълүмат, ул танымаган артист мөгаен булмагандыр. Озак еллар Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең матбугат үзәге җитәкчесе булып эшләде. Абруйлы журналлар аша сәнгать әһелләрен барлап торды. Ятимнәргә багышланган тапшырулар әзерләп күрсәтте. Артистлар, журналистлар белән табигатькә сәяхәтләр оештырды. Казан мэриясе милли бүлегенең исемен җисеменә туры китерә генә башлаган иде дә китеп барды. Кешене тулысынча онытып булмый. Иртәме соңмы, аның белән булган хатирәләр калкып чыгачак. Эчеңдә яңадан кисә торган тойгыны тоячаксың дип искәрткән бер язучы. Земфираның дуслары әнә шулай хатирәләр тулы сүзләрен зал түрендә утырган Мәймүнә апага да атап сөйләде. Һәркемгә меңнән-мең рәхмәт. Мин бу әйберләрне көтмәгән идем, бу кадәр кеше үлә дә бетә дип уйлаган идем. Менә минем балама әле яшәү бирделәр дип әйтимме? Менә миңа яшәү бирделәр болар. Яшәргә көч алган Мәймүнә апага Теләче районының күренекле кешеләренә багышланган музейны да күрергә язсын. Кешене бит өмет һәм хәтер яшәтә. Земфира үзе дә усал дөньяны яратып яшәде. Әй, усал да икән бу дөнья. Утларында яндыра да икән, туңдыра да икән бозында. Тик утына салып яндырса да, бозларында калып туңдырса да, һич туйдырмый икән бу дөнья. Ник туйдырмый икән бу дөнья? Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.